Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ауруның билгелері һәм профилактик чаралар. Шикер ауруы, тормыш рәвеше, аның белән яшәргә кирәк. Бүген бүтін дөнья диабетка каршы көрәш көне. Уртак көч белән Түбән Камалар 425 медицина отрядына гуманитар ярдәм җыялар. Карарга онытмагыз, Арина Кияшка бүген «Голос балалар» проектында чыгыш ясый. Намаз бәхет ачкычы. Намазларны, җомга намазларын найырым, укыйм. 5 дәрес эчендә ислам диненең асылына төшенергә өйрәтәчәкләр. Дини бәйрәмнәрнең рәсми календаре. Рамазан һәм Ураза гаете көннәре расланды. Бүген бүтін дөнья диабетка каршы көрәш көне. Аның максаты кешеләргә һәм мәкерле авыруның симптомнары һәм аның профилактикасы турында мәгълүмат җиткерү. Кызганычка каршы шикәр чире яшәрә, ел саен авыру балалар саны күзгә күренеп арта. Тик диабет хөкем карары түгел, бары тик диагноз гына. Моны 8нче балалар бакчасы дәлилли. Биредә шикәр чире белән интегүче сабыйлар өчен 2 төркем эшләп килә. Анда безнең хәбәрчебез булып кайтты. Әфәрин булдырдың. Кая Миран синең? Менә дөрес җыган име? Менә безнең кәрзиннәребез тулдымы витаминнар белән? Бу төркемгә йөрүче балалар башкалардан берни белән дә аерылмый кебек уйныйлар, рәсемнәр ясыйлар, спорт белән шөгыльләнәләр. Тик барысын бер диагноз берләштерә. Беренче типтагы шикәр диабеты. Мәкерле чиргә карамастан малайлар һәм кызлар тулы канлы тормыш алып баралар ди Гөлия Бәдретдинова. Һәрбер балага шулай күләнгән. Шушы датчиклар, монда телефон белән һәрберсе бәйләнештә. Әтиләргә дә шул данлар баралар инде. Безнең максатыбыз бала тәрбиягенә, белемгенә бирү түгел, аларны олы тормыш юлына әзерләп чыгару. Шикәр авыруы ул, тормыш рәвеше, аның белән яшәргә кирәк, аның белән көн күрергә кирәк. Һәр баланың шәхси көндәлеге һәм аптечкасы бар. Анда шикәр күләмен тикшерә торган җайланма, инсулин, салфеткалар салынган. Тәрбиячеләр балаларның сәламәтлеген даими рәвештә контрольдә тоталар. Безнең балалар бакчасы 1984 елда гомум үстерелеше балалар бакчасы булып ачыла. Ә менә 2020 елдан ул катнаш төрдәге бакчага әйләнә, чөнки монда шикәр авырулы балалар өчен бер төркем ачыла. Төркем ачыла чөнки аңа ихтыяҗ туа. Әгәр дә 2020 елда бу төркемгә 4 кенә бала йөргән булса, аның саны бүген 12 һәм ул көннән-көн, елдан-ел арта бара. Кызганычка каршы шикәр чире яшәрә, тик диабет хөкем карары түгел, бар тик диагноз гына ди 8нче бакча коллективы. Биредә 2 катнаш төркем бар, берсенә 5, икенчесенә 7 бала йөри. Декабрь аенда тагын 2 сабый кушылырга тиеш. Альбина Вәлиева, Арфал Ракыйпов, НТР яңалыклары. Шәһәр төзелешенә бәяләп бетергесез өлеш керткәннәр. Түбән Камада Николай Лимаевны искә алдылар. Бүген беренче төзүчегә 96 яшь тулган булыр иде. Легендар шәхес Түбән Кама нефтехимия нигез салучы. Ул шәһәр үсешенә бәяләп бетергесез өлеш керткән. Аның катнашында күп кенә мәдәни, мәгариф һәм социаль объектлар төзелгән. Митингка хакимият вәкилләре, предприятие җитәкчеләре, шәһәр яшьләре катнашты. Түбән Камалар Николай Лимаев бюстына чәчәкләр салдылар. Бүген тагын бер легендар шәхесне искә алдылар. Социалистик хезмәт герое, Кызыл Йолдыз ордены кавалеры, Татарстан АСРның ат казанган төзүчесе Евгений Королевның тууына 112 еллыгын билгеләп үтәбез. 70 еллык хезмәт стажының 38-ен мактаулы гражданин Түбән Камага багышлаган. Ул җитәкчелек иткән елларда шәһәр зур сәнәгать үзәгенә әверелә.
Шәһәрдәшләр Түбән Кама аша узарга тиешле гуманитар конвой өчен әйберләр җыюны дәвам итәләр. Посылкалар 425-нче медицина отряды өчен туплана. Фронтның төрле юнәлешләреннән яралы егетләрне нәкъ менә шунда алып киләләр. Акцияга Менделеев урамындагы 3-нче йортта яшәүчеләр дә кушыла. Исегезгә төшерәм, гуманитар конвой Россия шәһәрләре буйлап йөри. Максаты җәрәхәтләр алган сугышчылар өчен кирәкле әйберләрне мөмкин кадәр күбрәк җыю. Түбән Камадан алар буш кул белән китмәячәк. Шәһәр һәм район халкын уртак эшкә бик актив кушылды. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 76 077. Үзәк мәчеттә намаз бәхет ачкычы дигән проект башланып китте. Бу инде 10-нчы сезон. Тәҗрибәле мөгаллимнәр 5 дәрес эшенә ислам диненең асылына төшенергә өйрәтәчәк. Курсларда 100-гә якын Түбән Камалы, 20-дән артык ир-ат һәм 70 хатын-кыз укырга теләк белдергән. Беренче дәресне безнең төшерү төркеме дә тыңлап кайтты. Халил хәзрәт Хабиб Рахманов мәчеткә килүчеләрне сәламли. Парта артында утыручыларның яшьләре төрле. 10 яшьлеге дә 80-не тутырганы да бар. Рафик Галиев лайыклы ялга чыккач ислам дине нигезләре белән кызыксына башлаган. Теләге намаз укырга өйрәнү. Күңелем тарта, мәчеткә әкртегеннән намазларны, җомга намазларын йөрим, укыйм. Уразларны тотам инде күптән. Әле өйрәнергә кирәк әле бик намазларны бик дөресрәк килеп җитмәде. Онтам теге подряд укырга. Шунысы гына, шуның өчен менә бүген килдем. Шуларны инде монда специально ачтылар курс. Шунда менә анда да йөрим, беренче класска да йөрим. Намаз ничек укыла, нинди дугалар һәм сүрәләр өйрәнергә, тәһарәт алу тәртибе. Тәҗрибәле остазлар әнә шул хакта сөйләячәк. Дәресләр татар һәм рус телләрендә алып барыла. Намаз бәхет ачкычы проекты 5 көнлек. Келесі 5 якшәмбе көннәрендә иртәнге 9-дан 12-гә хәтле 3 дәрес була инде көненә. Һәр килүче дөрес итеп, бөтен шартлары белән, тәртибе белән, эчендә укылырга тиешле дугалары белән намазны укырга өйрәнеп кайтырга тиеш була, Аллаһ бирсә. Быел курсларга 100-гә якын кеше язылган беренче дәрескә килә алмаучылар бу елларда төркемгә кушыла ала. Һәр кемне уку әсбаплары, блокнот, ручка, намаз укырга өйрәнү күләме белән тәэмин итәләр. Сездән бар тик теләк кирәк. Альбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, НТР яңалыклары. 2026 елга дини бәйрәмнәрнең рәсми календаре расланды. Рамазан айы 19 февральдә башлана. Мөселманнар тәүлекнең якты вакытында ашау эчүдән тыелып ураза тутачаклар. Бу чорда мәчетләрдә өстәмә намаз укуга, шулай ук мохтаҗларга ярдәм итүгә һәм садака бирүгә аерым әһәмият бирелә. 20 март ураза бәйрәме, Корбан гаете 27 майда билгеләп үтеләчәк. Алар эш көненә туры килә. Алдагы еллардагы кебек үк ураза Корбан бәйрәмнәре көннәре Татарстан рәисе карары белән өстәмә рәвештә расланачак. Аринага уңышлар телик. Бүген 35-нче лицей һәм 2-нче номерлы музыка мәктәбе укучысы Арина Кияшка «Голос балалар» проектында чыгыш ясаячак. Исегезгә төшерәм, алдагы атнада ул тыңлаулар узды. Яшь җырчыга жюрилардан Дима Билан һәм Аида Гарифуллина борылдылар. Безнең юлдышчыкка уңышлар телик. Программа федераль каналда 21 сәгать 45 минутта эфирга чыга. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле юллар сезгә.